Шаткылар Тажи Гыйззәтне драматург буларак таныткан пьеса. 1922 елда язылган әсәр башта Талир тәңкә дип аталган. Тажи Гыйззәт Әгерҗе районы Барҗыумга авылында туа. Әтисе иртә вафат булганга, авыр эш аның җилкәсенә калган. Ул иген дә иккән, җир дә сукалаган, урманда кискән. 14 яшенә кадәр мәдрәсәдә укый. Аннан Бандюк, Воткинск, Ижаудагы заводларда эшли. Театр дөньясына килүе кызыклы. Тажи Гыйззәтне драматург дип искә алабыз. Ләкин ул бит ширек гасырдан артык Камал театрында, Академия театрында әле башта эшләгән вакытта күп кенә рольләр дә уйнаган. Үзенең әсәрләрендә дә бик күп уйнаган ул. Һәм ул кызыклы гына артист булган, гәрчә күбрәк аның эпизод рольләре бар репертуарда. Ул үзенең искалаулары буенча мине дә Ижауда эшләгән вакытта суфлер булып килә дип чакырдылар. Анда бер театр төгәрәге оешкан була. Мин суфлерның кем икәнен дә белмичә бардым ди. Һәм шулай итеп ул театр дөньясына чума. Үзе язган әсәрдә үзе уйнаган драматурглар бармак белән генә санарлык. Мактаулы заман әсәрендә Ярул бабай, Шаткыларда Тимерче Орлов рольләрен башкара. Тажи Гыйззәт тәүге музыкаль комедиягә либретто язган автор. Башмагым әсәре турында ул булай дип язып калдырган. Сугыш елларында Җәүдәт Фәйзи, танылган композитор, миңа килеп тәкъдим итте, үтенде. Мин бер Хәбибулла Ибраһимовның пьесасын таптым, Башмагым дигән. Сез шуңа либретто язып бирегез әле, Тажи абый, халыкның кәефен күтәрик әле, бик авыр вакыт дип, менә нәкъ сугыш барган вакытта ана Тажи Гыйззәт бик тиз генә язып бирә. Һәм бик уңыш белән сугыш елларында да бара. Олай гына да түгел, ул бүген дә бөтен театрларның, халык театрларының репертуарында, былтыр Чиләбедән килгән театрда күрсәтте шушы спектакльне. Ул Харьковта, Киевта, Үзбәкстанда, Самаркандта, бик күп шәһәрләрдә барган шушындый гаҗәеп популяр Башмагым музыкаль комедиясе. Тажи Гыйззәт иҗат иткән 20нче гасыр гаять гаугалы, каршылыклы чор. Драматург әсәрләрендә татар халкының тормышын чынбарлыкка якын итеп күрсәтергә омтыла. Бишбүләк әсәрендә гражданнар сугышы, Ташкыннарда инкыйлаб, Таймасовлар төнге сигналда Бөек Ватан сугышын чагылдырган. Аның әсәрләре аша милләтнең, илнең тарихын белергә мөмкин. Аның әсәрләре сюжет композиция эшләнеше һәм пьеса буларак аның төзелеш структурасы ягыннан гаҗәеп камил. Менә анда бүлектәге пәрдәләргә бүленешме, яисә күренешләрнең бирелешме укыганда шулкадәр сәхнәне яхшы белүе һәм белеп язуы, чөнки ул артист буларак эшләп сәхнәдән килгән бит. Күренеп тора. Икенчедән, Тажи абыйның пьесалары нәкъ менә яңа заман герое дигән сорауга җавап бирә. Анда без шушы 20нче еллар, яисә 30нчы, 40нчы, 50нче елларда яшәгән кешенең шушы чор тибын күрәбез. Тажи Гыйззәтнең үз әсәрләренә тәнкыйть күзе белән каравы мәгълүм. Һәр әсәрне берничә тапкыр яза. Әйтик, Бишбүләк драмасының 13 варианты бар. Моннан тыш рус теленнән дистәгә якын пьеса тәрҗемә иткән. Ул һәр вакыт татар әдәбияты, сәнгате дип янып яши. 1954 елда булган 3нче татар совет язучылары съездындагы чыгышыннан аудио язма сакланып калган. Татар совет әдәбиятының үсешенә тоткарлык итеп килгән сәбәпләрне тикшереп, аның киләчәгенә юллар сызып калдырачак. Шул җөмләдән хәзерге көндә гафу ителмәслек дәрәҗәдә артка калып бара торган татар совет драматургиясының үтәрелешен дә тәэмин итәргә тиеш. Аның әсәрләре бик күп милләт театрларында куела. Тажи Гыйззәт 37 пьеса язган, шуларның 33-ы сәхнәләштерелә. Алар өчен язылган җырлары аерым игътибарга лаек. Пьесаларын тенә яза. Һәр ел практически бер пьеса. Алар нишләгәннәр? Дәвәтти яза, амында Дәвәни, Әминә апа һәм кечкенә Рубина абый бөтенсе басалар аның әйберләрен. Рубина абый үзе аңар 6 яшь булганда пьесалар яза башлый. Бөтен балалары бик одаренный.
Тажи Гыйззәтнең 7 баласы була, 4-се тифтан вафат. Үзбәк, Казбек, Рубин исемле уллары калган. Әтиләренең аларга булган мөнәсәбәте һәр фотосурәттә чагылыш таба. Беренче оныгын айрыша көтеп ала. Ул вакытта улы Казбекның Сахалинда хезмәт иткән вакыты, кызы туа. Дәвәти белән дәвәни җибәрәләр телеграмма Сахалинга. Һәм дәвәти яза, Гөлйөзем исем бирегез. Ул аның яраткан героинясы Наемщиктан, Гөлйөзем. Сахалинга бара-бара ул телеграммадан Гөлйөзем дигән исемнән Г хәрефе генә кала. Шуңа күрә минем исемем Гүзәл. Г хәрефе генә калды. Без кайтабыз Казанга. Дәвәни белән дәвәти күрәләр мине бик ябык. Монда мин ябык түгел, чөнки мин инде аларда 1 ел яшәдем. Мин бик ябык булганмын. Мине дәвәти Сахалин Шебие дип атый. Оныгы бабасының кулыннан төшми. Гүзәл ул вакытта кичкенә, шулай да берничә вакыйга хәтеренә уелып калган. 1954 елның декабрендә ачыла Ленин һәйкәле Площадь Свободыда, Ирек мәйданында. Һәм мин беләм, дәвәти мине чанага утыртып, чананы тартып, шушы Ирек мәйданына минем белән бара, мине алып бара. Ул вакытта инде авырый иде, дәвәтидә рак иде. Мин аны нигәдер исемдә тотам. Бу кичне. Ул иде, кич белән иде. Утлар яна безнең өй янында. Фонарь, кар ява. 1955 елны татар драматургиясы классигы Тажи Гыйззәт әлеге Зур Кызыл урамы 57Б адресы буенча урнашкан йортка күченә. Аның фатиры 2нче катта була. Ул биредә яши, иҗат итә һәм 1955 елда озак авырудан соң вафат була. 7 март 1955 ел мин нәрсә булганын бик аңламаганмындыр дип уйлыйм. Чөнки миңа әле 3 яшь юк иде. Ләкин минем исемдә бик күп кеше килде игә. Тажи Гыйззәт 60 яшьлек юбилейна да барып җитә алмыйча арабыздан китеп бара. Бу инде бүгенге көннән караганда бирәк тә кыска гомер бит. Һәм Салих Сайдашев та 54 елда, 54 яшендә вафат була. Уйлап карасаң, менә алар каядыр 50 елларда хаксызга рәнҗетелгән бийек талантлар. Аларны шундый бер кыскарту дигән гамәлләр булгала бала театр дөньясында. Тажи Гыйззәт белән Салих Сайдашевка менә шулай театрдан, штаттан кыскартылалар дигән әмер көннәрдән бер көнне эленә. Әлбәттә бу аларга зур тәэсир ясагандар. Яшь килеш алар арабыздан китмәсләр иде. Тажи Гыйззәт улларында телгә һәм милләткә мәхәббәт тәрбияләп калдырган. Казбек соңгы көннәренә кадәр әтисенең мирасын туплый. Татарлар җәмгыяте язды Мәскәүгә прошение дәвәтине демобилизовать итәргә, чөнки дәвәтинең архивларын карарга кирәк кеше. Әти кайта демобилизовать итә январьда, дәвәти мартта үлә. 2 ай гына алар бергә булалар. Бик күп дәвәти сөйли әтигә, үзенең тормышы турында, үзенең иҗаты турында. Һәм әти шушы әйберләрне үзенең китапларында яза Тажи Гыйззәт турында. Казбек Гыйззәтовны Мәскәүгә дә чакыралар, риза булмый. Әтинең кабере Казанда ди ул. Оныгы Гүзәл Тажи Гыйззәт теле дигән монография язган. Ул озакламый дөнья күрәчәк. Менә кызык бит. Тажи абый үзе Әгерче районында туган. Алабугада ул эшләп киткән. Анда ул театр ачкан. Шушы изләр онытылмаган, сакланган элекеге милиция мәктәбе бар иде анда. Шушының бер тыюлык кебек үзенең шәһәрчеге бар. Шунда театр ачылган булган. Шунда безнең Тажи абый матур гына әйтеп татар театрына җан өргән. Ул анда эшләп киткән. Менә шушыларны актарып алып, шушы Алабуга халкы, Алабуганың шушы китапханәсе аны флаг кебек күтәреп, зурлап, халыкка җиткерү өчен дә бик матур эшләр алып бара.
Тажи Гыйззәт Галиаскар Камал, Кәрим Тинчурин традицияләрен дәвам итүче, шул ук вакытта үз фикерен әйтә алучы классик драматург. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.